Хәерле кич, исәнмесез? Сезне Атна информацион программасын карарга чакырабыз. Бүген 1 декабрь, җомга көн. Шушы көннәрдә Бердәм Россия сәяси партиясының Саба җирле бүлегенең 26-нчы конференциясе булып узды. Әлеге мөһим чарага чакырылган һәркем дә килгән иде. Делегатлар яшерен тавыш бирү юлы белән Бердәм Россия сәяси партиясының Татарстан региональ бүлеге җирле политсоветы әгъзасы Айдар Гәрәев урынына яңа кандидатура Расих Хәсәновны сайладылар. Конференция эшендә катнашучылар шулай ук Бердәм Россия сәяси партиясының Татарстан региональ бүлегенең 27-нче конференциясына делегатлар да сайладылар. Алар арасында Расих Закирҗанов, Рөстәм Захидуллин, Расих Хәсәнов, Гөлнар Шафикова, Илсинә Низамиева, Азат Гатиятуллин һәм Айдар Хаҗиевлар бар. Конференция эшен Соба муниципаль районы башлыгы урынбасары фракция җитәкчесе Закирҗанов Расих Рахимҗан улы алып барды. Саба районы Аккүл-Бигәнәй авылында яшәүче бер туган Исмәгыйль һәм Марат Мәүлитовлар яңа йортлы булды. Әлеге йорт сугыш ветераннарын һәм аларның тол хатыннарын тораклы итү программасы нигезендә сафка бастырылды. 50 яшьлек Исмәгыйль апа һәм 65 яше белән баручы Марат абый икесе дә икенче төркем инвалид. Үзләрен үзләре йөртсәләр дә тумыштан авыру кешеләр буларак алар һәрдаим якыннары каравына мохтаҗ. Әтиләре Әмир абый Бөек Ватан сугышы ветераны. Кызганыч аңа Ходай гомерне озын итеп бирми. 77 яшендә вафат була. Әниләре Талига апа да 84 яшендә бакыйлыкка күчә. Бүгенге көндә Исмәгыйль апа һәм Марат абый байлар сабасында яшәүче бер туганнары Зөмәрә ханым карамагында. Иске йорт әти-әниләренең истәлеге мирасы булса да, шактый тузганлыктан шартлар начарая. Яңа йорт исә алар өчен җәннәткә тиң, матур да, якты да, бөтен уңайлыклары да бар. Шул хәтле канәгать инде, Алланың рәхмәтләре яусын җитәкчеләребезгә. Без бу йортны булыр дип тә уйламаган идек инде, дөресен әйткәндә. Күңел ышанмады. Марат абый эшләде инде, ул гомер буе скутник булып эшләде. Фермада эшләде инде, колхозда. Әйе, моңанча инде бек күп астрадылар алар сарык маллары, тавык чебешләр, үрдәкләр инде җәйкене. Элегрәк әнисән вакытта икшәр сыер, бишәр бозау асрап та тордылар инде алар. Элекке шулай бит инде ул, хәзер инде андый нәрсәләр юк. Аллага шөкер, сарык маллары күп. Алланың рәхмәте яусын җитәкчеләребезгә, Рәис Нургалиевичка да инде администрациядә утырган кешеләр, аннары соң бу йортны салган кешеләргә инде рәхмәт аларга да тырыштылар, эшләделәр. Бөтен нигә монда катнашкан кешегә Алланың рәхмәте яусын инде. Яңа иле булу шатлыгын район җитәкчелеге дә уртаклашты. Район башлыгы урынбасары Расих Закирҗанов йорт ачкычын тантаналы рәвештә Марат абыйның кулын кысып тапшырды. Безнең бер ветераныбыз калып бара, йорт алынмаган. Бүгенге көндә ул да менә бүген шул бәхетләренә ирештеләр. Алар инде үзләре дә сугышта катнашмаган булсалар да, бүгенге көндә алар сугыш ветеранының балалары, алар шуның иждивениясендә калган балалар. Булар инде аларның мөмкинчелекләре дә чикләнгән, авыртулары да бар. Бөтенесе закон нигезендә алар нәкъ шундый ук вдова участника Великой Отечественной войны шикелле нәкъ шундый ук статуста. Менә безгә килгәндә без аларны 2016 елда җибәргән идек Министерство социальной защитыга. Бүгенге көндә инде узган елның, то есть быелның 2017 елның башында аларга апрель айында шушы министерстводан акча бирелә дип кагазы килгән. Без аны бүгенге көндә менә шушы дәрәҗәгә кадәр апарып чыктык. Алар теләк белдерделәр шушы үзебезнең участокта йорт салып бирмәссез микән дип. Безнең бу типовой проект нигезендә 50 квадрат йорт салынды. Нәкъ шундый инде сез башка җирлекләрдә дә күрә аласыз. Бер туганнары Зөмәрә ханымга кушылып, Исмәгыйль апа да Марат абый да җитәкчеләргә йорт җиткерүдә булышлык иткәннәр өчен рәхмәтләрен белдерде. Чөнки әлеге игелекле гамәл алар өчен үзләренә карата хөрмәт хисен тоюда. Шуңа рәхмәт, саклыкта булсын, бәхетле булсын, алыпмагыз. Рәхәтен күреп, матур һәм тату яшәргә Ходай насыйп итсен.
Җир шарында җылытырга җитә әниләрнең йөрәк җылысы. Узган шимбәдә илебездә зур бәйрәм әниләр көне билгеләп үтелде. Әлеге дата Россия президентының 1998 ел 30 гыйнварында чыккан указы нигезендә барлыкка килә. Быел ул 26 ноябрьгә туры килде. Район үзәге байлар сабасында әниләрне район мәдәният йортына чакырып хөрмәтләделәр. Әниләр көне уңаеннан Саба район мәдәният йортында зур чара булып узды. Авылларыбызда үрнәк булып яшәүче киленнәр һәм кайнаналар чакырылган иде бирегә. Мәдәният йорты хатын-кызларыбызның якты йөзеннән, елмаюыннан, матур карашыннан тагын да нурланган кебек тоелды ул көнне. Кайнана килен белән яши алуына сөенде. Киленнәр кайнана белән гомер итә алгач, мин әйбәт инде дип уйлады. Сәхнәгә Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Миннеханов күтәрелде. Ул залда отыручы барлык ханымнарны шушы зур бәйрәм белән тәбрикләде. Аларга иң изге теләкләрен җиткерде. Җир йөзендә иң кадерле кеше әни. Әниләребезне зурлык, яклык, исән вакытта кадерләрен билик диде район башлыгы. Ә без исә килен һәм кайнаналар белән сөйләшеп алдык. Алланың биргәненә шөкер, 25 ел торабыз. 25 минутка да үпкәләшкәнебез юк. Килинем ди, кызым ди, барыбер. Алланың биргәненә шөкер. Субханалла, машалла, монда сонда шулай яшәргә язсын. Оныкларыбыз бар, 3 онык үстерәбез җегетләр. 2 одыгыбыз Дубжанбиядә хезмәт итеп кайтты, 3-нчесе әзер. Аллаһ биргән булса, Аллаһ биргән булса. Кайнанама саулык, сәламәтлек, озын гомер, тигезлек белән матур итеп бергә яшәргә язсын. Балаларымны тәрбияләп үстергә булышты. Бик зур рәхмәт. Бик әйбәт торабыз, Аллаһка шөкер. 30 ел була инде безнең тора башлаганга бергәләп. Бик тату торабыз. Рәхмәт әнкәйгә. Мондый бәйрәмне каян уйлап тапканнар, бик зур рәхмәт безне чакырганга, кунак иткәнгә, җитәкчеләргә. Бик зур рәхмәт. Югары Кибә хуҗалыгында тудым. Кече Шыңгар авылында төпләреп калдым инде. Кайнана белән яшәдегезме үзегез? Мин үзем килгән вакытта кайнанам вафат. Килен белән яшәүләре ничек соң? Аллаһка шөкер. Моңарчы бик әйбәт яшәдек. Монда сонда шулай бергә матур итеп яшәргә язсын. Ә менә сезгә аның кайсы сыйфатлары бигрәк тә ошый? Bütün sıfatları da, bütün yakıdağın ışığı Allah'a şükür. Pişirü deysenme, җыештыру deysenme, işke deysenme, işinde de her vakit örnek, simyada da her vakit örnek. Biz әни белән 11 ел бергә яшибез, дус тату. Моннан соң да шулай бер-беребезгә терәк булып, киңәшләшеп, озын-озак яшәргә язсын. Чын күңелдән әйтелгән теләкләрдән соң Казаннан килгән артистлар һәм талантлы җырчы Филүз Кахиров концерты башланды. Залда отыручылар ихластан карадылар, сөенделәр һәм аңа кушылып җырлашып та утырдылар. Мондый зур бәйрәм ясаганы өчен Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Нургали улы Миннехановка зур рәхмәтләрен әйттеләр. Aldından kuşlar sayrашканда, namaz укыяткә Dizdi tartıp dığaların kılır, izgi dileklerin dililer. Тимерши авылында гомер кичерүче Минислам Абый Гыйләҗиев улуг 90 яшьлек юбилейын каршы алды. Бәйрәмендә юбилярны район җитәкчелеге тәбрикләде. Изге теләкләрен җиткерде, бүләкләр тапшырды. Әлфия Мөбарәкова дәвам итә. Тимерши авылында гомер кичерүче Минислам ага Гыйләҗиев шушы көннәрдә үзенең 90 яшьлек улы юбилейын билгеләп үтте. Кеше үз гомерендә шушы яшькә кадәр яши ала икән, бу зур куаныч һәм сөенеч. Үз көчендә, үз акылында булу, монысы инде Ходай рәхмәте. Минислам ага юбилейын гомер иткән каршыгы кадерле балалары янәшәсендә матур итеп үткәрде. Ил агасы Минисламның да бала чагы, яшьлеге булмый кала. Ул үз-үзен белгәннән бирле һәр көн эш белән үтә. Бик яшьли колхозга бил бөгә башлый ул. Игенчелектә дә, терлекчелектә дә эшли. Ул үстергән мал-туарның итен барлап җыя башласаң, тонналар булыр иде. Әнә шулай ил халкын сыйлы итер өчен бик күп тырыша безнең героебыз.
Моннан нәкъ 60 ел элек яраткан Гыйльми Җамалны әти-әнисе нигезенә кәләш итеп алып кайта. Бик бәхетле пар булып, бер-берсен яратып яшиялар. Мәхәббәт җимешләре булып 4 бала дөньяга килә. Бүгенге көндә Минислам аганың 7 оныгы, 9 оныкчыгы бар. Алар барсы да нәкъ менә әби белән бабай нигезендә тәгәрәшеп үсә. 90 яшь тулган көнең белән чын күңелдән котлыйбыз. Сиңа барлык изге теләкләрне телибез. Хәзер инде менә сиңа иң кирәге саулык, әби белән бергә тигезлектә бәхетле картлык кичерәсез. Безне, балаларыгызны, оныкларыгызны сөендереп яшисез. Без сезгә бик рәхмәтлебез. Шушындый матур киләчәк бүләк иткән өчен, менә безнең әти-әниләребезне үстергәнегез өчен. Һәм менә без үзебез инде сеңлем белән шушында җәйләр буе каникул булса да, ял булса да, гел шушында төп йортка кайттык. Менәвир абый белән Гөлфәндә апа бик зур рәхмәт аларга. Менә безне эшкә өйрәттеләр алар, бабай, әби, алар барысы да бик хезмәтчән, хезмәт сөючән кешеләр. Менә эшләре дә уң булсын һәм бәхетле булсыннар иде. Бәхетле картлык аларга. Мин дәген бабайымны үзенең юбилее белән котлыйм, 90 яшьлеге белән. Аңа исәнлек, саулык, иң беренче чиратта инде матур иттереп, әби белән тагын да озак еллар яшәргә язсын аларга. Безне сөендереп, авыртмыйча, оныкларының безнең уңышларыбызга сөенеп яшәр. Минислам аганың 90 яшьлек улы юбилее белән тәбрикләргә районнан да җитәкчеләр килгәннәр иде. Кодагыйлары да аның янәшәсендә булдылар. Саба муниципаль районы башлыгы урынбасары Расих Закирҗанов Россия президентының котлау хатын һәм бүләк тапшырды. Халыкны социаль яклау идарәсе җитәкчесе Марсель Хужин, Тимершык авыл җирлеге башлыгы Айдар Хаҗиевлар бүләкләрне мулдан алып килгәннәр. Хуҗалыкның баш бухгалтеры Фәймә Сафина исә күңел кичерешләрен безгә дә әйтте. Минислам абый терлекчелектә эшләде, Минникамал апа төрле эштә эшләде. 4 бала тәрбияләп үстерделәр. Балалар да бик акыллы, бик тәртипле, үрнәк гаилә булдылар гомер буена. Алдагы көннәрдә дә менә шушы киленнәренең, балаларының игелекләрен күреп яшәргә Аллаһ Тәгалә хәерле гомерләр бирсен. Исән сау булсыннар. Әти беләнегә бик зур рәхмәт әйтәм. Безне әти белән 4 бала үстергәннәр, 2 кыз, 2 малай. Безне әтиләр бик хөрмәт иттеләр, без аларны бик хөрмәт итәбез. Һәр праздникларда без әтиләр белән иләренә кайтып кунак булабыз. Безнең киленебез белән малаебыз безне бик каршы, якты чырай белән каршылар. Безнең быел әтинең 90 яшь кенә түгел, безнең әти белән быел юбилейлары бит. Бергә торганнарына аларның 60 ел булды быел. Бик зур гомер бит инде ул кеше гомеренә кергәндә. Без аларга саулык телибез, тазалык, гел бергә яшәсеннәр, бәхетле булсыннар. Икегезнең битегез, икегез дә пар килгәнсез, бергә гомер итегез. Бәхетле булыйк, без гел бергә шулай яшәп торыйк. Әйе, быел Гыйлаҗиевларга авыр кайгыда килә. Ир уртасы Менәвир вафат була. Минислам ага белән Гыйльми Җамал әбиләренең төп терәкләре булып, киленнәре Гөлфәндә кала. Ул аларны өрмәгән җиргә дә утыртмый. Тәмле ризыклар пешерә, мунчасын кертә, урын җирләрен алыштыра. Бик бәхетле көн бүген безнең өчен. 90 яшь инде ул. Бик зур яшь, начар яшәмәдек. 2 бала үстердек. Шул балаларны үстергәндә ярдәм иттеләр. Үзем 30 ел буе сәүдә өлкәсендә эшләдем. Төрле көннәр булды, ярмаркалар вакытларында, сатулар вакытларында, шушы әти белән әнигә каладыр бит балалар да. Матур яшәдек. Тормыш бит инде ул театр. Без шунда уйнаучы артистлар гына дип әйтәләр. Нәкъ шуның шикелле. Дөнья булгач төрле көннәр булгандыр. Ну, аларның матурлары истә. Алга таба да шулай исән сау булсыннар. Минем бөтен теләгем урын өстендә ятмасыннар. Сау сәламәт булып, безгә кирәк булып, алар бүгенге көндә миңа бик кирәк, бик терәк. Мин ялгыз өйгә кайтып кермим, ялгыз өйдән чыгып китмим. Дөрестән дә бик зур кайгы кичердек. Мин тормыш иптәшемне югалттым 53 яшендә. Вакытта яшь вакытта
Олай дип уйламаганмындадыр. Шулай ялгыз калырмын дип. Нәши әти белән әни 8нче класста укучы улым белән яшибез бүгенге көндә. Алгы көндә дә үземә саулык, сәламәтлек, аларга саулык, сәламәтлек, балаларымның игелеген күреп, аларга бәхет, тәүфыйк биреп Аллаһ Тәгалә бергә исән сау яши алсак иде. Ходай биргән гомерне шулай үтә алсак иде. Бүген алар төп нигездә әби бабай, килен һәм 8нче сыйныфта укучы Фәвиз. Мин Тимашык мәктәбендә 8нче класста укыйм. Мин әтине дә, әнине дә яратам. Мин сыйны да савам, идәндә юам, бөтенесен дә эшлим, әнигә бик каты булышам. Ясында ни күрсә, ышканда шуны күрер дигәннәр борынгылар. Төп нигезнең нәсел дәвамчысы булган Фәвиз әби бабайсының һәм әнисенең зур ышанычын аклар Ходай кушса. Зур бәхет ул кадерләрен белегез, шын күңелдән теләкләрне бездән кабул итегез. Безнең гомер зур бәхет ул кадерләрен белегез, шын күңелдән теләкләрне бездән кабул итегез. Бәхеттә, шатлыкта, исәнлектә, саулыкта, үтсен гомер юлларыгыз тазалыкта, байлыкта. Бәхеттә, шатлыкта, исәнлектә, саулыкта, үтсен гомер юлларыгыз тазалыкта, байлыкта. Үтсен гомер юлларыгыз тазалыкта, байлыкта. Кешенең күңел матурлыгы һәр вакытта да бик югары бәяләнә. Ул адәм баласының башкаларга мөнәсәбәтендә, башкарган эшләрендә, дөньяга карашында бик ачык чагыла. Бойлар сабасында яшәүче Лилия Мөхәммәтҗанова үз куллары белән матурлыкны тудыра һәм тирә-юньдәгеләргә дә шатлык өләшеп яши. Гөлшат Галиәкбәрова сюжеты. Лилия Мөхәммәтҗанованы бойлар сабасында яшәүче күпләр белә һәм хөрмәт итә. Саба гимназиясын тәмамлагач, югары белем ала һәм районның санитария-эпидемиология станциясында эшли. Теннис белән шөгыльләнә башлауына берничә ел сәламәт яшәү рәвеше алып бара. Төрледән-төрле кул эшләре белән мавыга, үз куллары белән матурлык тудыра һәм аны төрледән-төрле чараларда да еш күрергә була. Лилия Саба гимназиясында укыганда иң элек бәйләү белән мавыгып китә. Иң арзан җипләрдән төрле әйберләр бәйләп карый. Остара барган сайын иң мөһиме сыйфат дигән нәтиҗәгә килә. Минем бер яхшы таныш әйтмешли, самая лучшая работа это высокооплачиваемый хобби дип әйтәләр инде. Минем өчен хоббине уку эшләре. Менә бүген көндә әле тарихка күз салсак, ул мәктәп елларында төрле труд дәресләрендә дип әйтгәндә төрле хезмәт дәресләрендә төрле эшләр алып барады, эшлидер инде, алып барадыр. Аннары менә шушы сабага кире студент вакыттан соң сабага кире эшкә кайткач ничектер менә кисәк кенә юктан гына бер схема таптым да интернетта, шәл схемасын ничектер менә шуны укырга өйрәнәсе килә башладым. Теге бер гадигә шәл схемасын. Шуннан соң бер шәлне мен өйрәндем, һәм мин бәйләп карадым. Башта берне бәйләп карадым, аннан соң ничектер тагын бәйләсе, тагын бәйләсе килә башлады. Ул шәл схемасыннан соң бер схема белән генә түгел, теге икенче төрләрне эзли башладым. Шуннан соң теге интернетка кереп киттем дигән, икенче төрләрне таптым, аннары шуларны бәйли башладым. Аннан соң соңрак китте кагаз белән эшләргә башладым. Аннан соң төрле вакыт киезләр, башмаклар бәйли башладым. Шуннан соң менә кернәп шуннан соң эшли башладым мин. Хәзер заказлар да бар инде, әз-мәз инде. Теге киезләр дә заказ бирәләр, шәлләргә дә заказ бирәләр. Аннары күбесен бүген көндә үземнең менә теге күңел тынычлыгы өчен, рәхәтлек алу өчен, теге менә ничектер буш вакыт әрәм узмасын өчен үткәрәм, эшлим инде күбесен. Ул вакытта теге ләни донлыклы җипләр юк инде ул. Теге нинди җеп бар, шул теге күбесенчә бит инде сарык җыны. Ул шундый да шулар белән өйрәнде инде. Аннан соң менә соңгы елларда шушы гади 16 тәңкәлек теге мәтүкләр була, шулар белән өйрәндек инде соңгы вакытта. Аннары менә кисәк кенә минем кулга эләкте бер шундый әйбәт яхшы бер җеп, шундый нәфис, уны әмәләкин ул шул кыйбатрак инде вакытлары караганда. Шул җеп белән бер бәйләп караганнан соң мин аны уйладым да җепнең сыйфатына игътибарны күбрәк бирергә кирәк икән дип
уйладым да, хәзер соңгы елларда менә җепнең сыйфатына игътибар бирә башлаган. Теге Урысча әйтмешчә, не на количество, а на качество работаю дир инглизчә әйткәндә. Бәйләү кул эшләре турында китаплар, журналлар сатыла торган җирләрдән дә тыныш кына узып китә алмый ул. Интернетта зур ярдәмчегә әйләнгән. Кагаздан, сәйләннән әйберләр эшләргә ул нәкъ менә интернет аша өйрәнгән. Хәзер интернет аша заказлар да килеп тора икән. Лилия һәрчак эзләнүдә, өстәвенә бик кызыксынучан да. Шушы кызыксыну берничә ел элек аны теннис белән шөгыльләнүгә дә этәрә. Мин теннис белән дөресен әйткәндә 2012-11 елларда спорт түрі безнең Соба районында бар икәнен ишеткәнем булды инде. Ничектер менә теге барсаң иде, уяп карасаң иде дип башта бер уйга шундый уйлар кирде инде башка. Аны ничектер менә язмыш мине 2014 елның мартында илтте ул спортзалга. Шуннан просто башта беренче көннәрдә инде уйнап булмый. Теге мячикны күреп булмый, ударлар ясап булмый, ташларга микән әллә соң дигән фикерләрдә килгән инде. Шуннан соң ничектер тукталмый идем. Башта уйнап карыйм әле, башта йөреп карыйм әле. Шуннан соң әкренләп менә шул 2014 елдан бирле бүгенге көндә 3 елдан артып китте, 4 ел була берсә, менә ташлыйсы килми, күңелле. Лилия өчен теннис хәзер тормышының аерылгысыз бер өлеше. Моннан тыш ул җырларга ярата, концертларда катнаша. Бик кызыксынып сәяхәтләргә йөри. Менә шулай һәр көнне бәйрәмгә әйләндереп яши ул. Шул матур мизгелләрне мәңгеләштерү өчен соңгы вакытта фотога төшерү белән дә мавыга башлаган. Лилияның актив яшәү рәвеше алып баруы идәге бер кемне дә тик тотмый. Алар барсы да хезмәттә, эшсез, шөгыльсез торуны күз алдына да китермиләр. Тирә-юннәрен гел матурлап торалар. Без кул эшләрендә күбрәк Лилия инде. Әтиебез Мөхәммәд, башка туганнар, аннан соң кияүем менә бу җилтегермәннәрен, өтияларын ул ясады. Брусчаткаларында инде туганнарым белән бергә эшләдек. Шул без бергә эшләргә, туганнар белән бергә эшләргә тырышабыз инде. Вәсилә апа үзе Лилияның беренче ярдәмчесе. Ул аны һәрчак күтәреп ала, кирәк булса булыша. Лилияның кул эшләре белән мавыгуы сезгә дә күчмәдеме? Ул бик зарарлы әйбер булып чыкмадымы? Юк, ул без аның эшләрен менә минем әле безнең монда олы апабыз да яши. Бүгенге көндә ул укуда, Ислам университетында укуын дәвам итә. Ул да бик шул хәтле куана инде. Шушы сәламәт балалар шикелле шундый итеп, шуның кадәр ничек итеп эшлисең син аны сеңнем эшләмә инде, бәйләмә инде ди инде, күзләреңне бетерәсең ди. Шул хәтле матур килеп чыга, әле менә ул киеп киткән шәлләрне монда күрсәтә алмадык инде. Шундый матур итеп аңа матур итеп шәлләр бәйләп биргәне куанабыз гына инде. Мин үземдәге Саба урта мәктәбендә озак еллар чаңгы буенча Сабанадан тоткан кеше, йөгерү буенча дагы. Бүгенге көндә дә генә менә бассейнга йөрибез. Рәхмәт. Шул хәтле безнең район хакимиятенә спорт битендә безнең районда бик алга киткән. Лилияның һәр эшкә зур теләк һәм кызыксыну белән тотынуы, тормыштан ям табып яшәүе сыклану хисе уята. Ул үзе дә һәр мизгелнең кадерен белеп, җәмгыятебез тормышында актив катнашып яши, гел эзләнә, үзенә яңа максатлар куя. Максатларны куям да, теге әкренләп миннән һәрберсен тыныч кына теге бик артык кычкырмыйча гына әкренләп бөтенесен дә эшләп барам. Менә бүгенге көндә бисер белән эшлисе килә. Мин клап торып теге шул бисер эшенә тотынасы килә. Аның белән әле теге менә бу шушы бәйләү алгач ул эшләр белән бик андый вак эшләр белән бик утырып булмый. Теге күздә берәү генә алгач инде теге читенрәк. Аннары теге ул кул эшләре бит инде бу бәйләү белән, алар шушы бисерлар белән генә төгәлләнми, башка төрлеләр дә бар. Шуларны да эшләп карыйсы килә. Аннары соң бер хыял бар менә. Гончарное мастерство буенча ничектер укыйсы килә. Алла бирсә барып чыкса, аны менә киләчәктә тормышка ашырып карыйсы. Теге безнең бит инде Соба районында савыт-сава чыгарганнар, теге шүлмәкләр, кувшиннар ясап карыйсы килә. Менә аны ничек барлык булырмы, юкмы инде. Әле ансы киләчәктәге бер зур хыял инде ул. Лилия Мөхәммәтҗанова белән аралашу күңелне якты, җылы хисләргә байыта. Яшәүне ямьле, мәгънәле итү үз кулыбызда булуын тагын да ачыграк аңлыйсың. Алдагы сюжет реклама хокукында.
Россия Федерациясы территориясында бушлай медицина хезмәтеннән файдалану өчен пациент теге яки бу медицина учреждениесендә иминиятләштерү полисын күрсәтергә тиеш. Полис булмаган яки аның яраклылык вакыты чыккан очракта авыру ашыгыч медицина ярдәменә генә өмет итә ала. Медицина иминиятләштерү полисыннан файдаланучы тагын нәрсә турында белергә тиеш. Бу хакта безгә Акбарс иминият төркеменең Саба филиалы директоры Рафаэль Гомаров сөйләр. Паспорт кебу медицина полисы һәрвакыт үзең белән йөрергә тиеш. Полис хуҗасы пациент хукукларын дигән понятиене белергә тиеш. Ул рәсми рәвештә теркәлгән кагыйдәләр һәм шул нигездә медицина учреждениеләре үзләренә беркетелгән пациентларны кабул итәргә тиеш. Әгәр дә инде ул кагыйдәләр бозыла икән, пациентлар безгә мөрәҗәгать итәләр. Шулай ук тәүлек буе эшли торган телефон бесплатный горячий линияга шалтыраталар. Шулай ук районыбызда яшәүче халыкка мөрәҗәгать итеп шуны әйтәсе килә. Күбегез бүгенге көндә 2011 елның 1 маена хәтлек алыштырган менә шушындый иске рәвештә полислар белән файдалана. Бу полисларны срочно алыштырырга кирәк, менә шушындый электронный вариант. Чөнки медицина учреждениеләренә мөрәҗәгать иткәндә проблемалар килеп чыгарга может. Андый проблемалар килеп чыкмас өчен тизрәк безгә килүегезне сорыйм сездән. Акбарс иминият төркеме хәзер районыбызда яшәүчеләр өчен «Окей доктор» дип исемләнгән телевизион медицина сервисында тәкъдим итә. Бөтен республика буенча соралучы бу яңа төр хезмәт табиб белән көндәлек элемтәдә булуына, билгеле бер табиб белгечләр белән аралаша алу мөмкинлеген тәэмин итә. Телефон аша яки видео аралашу ярдәмендә пациент шикләнмәгән күләмдә табиб киңәшләрен, консультацияләр ала ала. «Окей доктор» телевизион медицина хезмәте гади дә уңайлы да. Мин тәҗрибәле табиб буларак «Окей доктор» медицина хезмәтен үзенчәлекле, уникаль һәм һәр кешегә дә кирәкле хезмәт дип атасым килә. Һәр районда яшәгән һәрбер кеше үзенә кирәкле табибка язылып, сәламәтлегенә кагылышлы проблемаларны хәл итәргә кирәкле консультациялар алырга мөмкин. Бу бик тә уңайлы. Еш кына авыру кешегә ниндидер бер гади генә мәсьәләне хәл итер өчен дәген үзәк шифаханәгә үзенең табибына барырга туры килә. Әлбәттә инде язылган, язылу вакыты, чират тору, кайтырга, китергә сарыф ителгән вакытны исәпкә алганда, «Окей доктор» телемедицина хезмәте кулайрак вариант булып чыга. Идән чыкмый гына телефоннан яисә видео элемтә ярдәмендә табиб белән аралашып була. Ул сезгә нинди анализлар бирергә кирәк, нинди тикшеренүләр узарга кирәклеге турында үзенең күрсәтмәләрен бирәчәк. «Окей доктор» медицина хезмәте тиздә, уңайлы да. Мин моны бөтен кешегә киңәш итәм. «Окей доктор» заман медицинаның бүгенге һәм киләчәге. Акбарс иминият төркеме Татарстан Республикасында бу проектны беренче булып тормышка ашырганга бик бәхетле. Шулай ук әйтәсе килә, районыбыздагы эшмәкәрләргә, малый һәм средний бизнеста эшләүчеләргә АБС бизнес дигән яңа страховой продукт барлыкка килде. Якыннарыгызны саклагыз, безгә килегез. Сәламәтлек һәм милкәтегезне саклауда без сезгә булышабыз. «Окей доктор» сервисы түләүле хезмәт, аның өчен 1 елга абонемент сатып алырга мөмкин. Узган шимбә-якшәмбе көннәрендә Саба районында муниципаль хезмәткәрләр спартакиадасының мини-футбол түре буенча ярышлар булып үтте. Республикада муниципаль хезмәткәрләр арасында спартакиада үткәрү матур бер традициягә кереп бара. Быел ярышларның мини-футбол түрендә катнашу өчен Саба районына 17 районнан килделәр. Ярышлар Килбәк һәм Шәмәрдән урта мәктәпләренең спорт залларында узган шимбә һәм якшәмбе көннәрендә үтте. Бу ярышлар шушы муниципаль хезмәткәрләр арасында берничә ел дәвамында үтеп килә инде. Монда безнең барысы 9 ярыш. Безнең менә белгәнебезчә шаңгы буенча безнең команда беренче урын алды. Волейбол буенча кызларыбыз беренче урын алды. Ир-егетләребез волейбол буенча беренче урын алды. Менә футбол, аннан соң безнең Казанда финальный этап була. Бу ярышларның төп максаты шушы муниципаль хезмәткәрләрнең сәламәтлеген ныгыту, алар даими рәвештә хәрәкәттә булсыннар дип, тренировкалар, күнегүләр ясасыннар дип эшләнгән әйбер. Бу чыннан да бик эффективный ярыш дип әйтәсе килә. Алга таба да бу ярышлар булсын иде. Әләнең инде җиңүчеләргә бүләкләр дә каралган. 1 миллион 700 мең, 500 мең күләмендә акчалата
бергән елларда булды. Хәзер инде соңгы елларда спорт площадкалары төзергә бирәләр. Менә шундый шушы акчаны без инде узган ел менә Кырсабаш авыл җирлегендә шундый спорт корылмасы төздек. Инде быел да инде Саба районы командасына үзебезгә уңышлар телибез инде. Мини-футбол ярышлары кискен шартларда барды. Һәр команда Спартакиаданың бу төрендә зур җиңүгә өмет иткән иде. Ярышлар соңында Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Миннеханов җиңүче команда вәкилләренә медальләр һәм аларга кубоклар тапшырды. 3нче урында Мамадыш, 2нче урында Сырман, ә 1нче приз урында Сабалылар булды. Соңыннан барысы бергә истәлек фотосына төштеләр. Тагын бер спорт ярышы киберфутбол уены районда гамәлгә керде. Аны Бердәм Россия партиясының яшь гвардиячеләре оештырды. 26 ноябрь ниһаять килеп җитте, шулай бит. Һәм инде ул безнең өчен гади генә көн түгел. Ул көнне беренчедән безнең әниләр көне билгеләп үтәбез, шулай бит. Һәм икенчедән безнең менә районыбызда беренче тапкыр узатырган киберспорт, ягъни яңа спорт төре, бүгенге көндә ул инде спорт төре буларак Министерство спорта тарафыннан безнең инде расланган әйбер, шулай бит. Һәм инде менә күреп торасыз, нәрсә ул киберспорт. Менә егетләр уйныйлар, күрәсезме, күп кеше инде аңа теге чит кеше караган, чит әйбергә караган шикелле карый, шулай бит. Ә инде ул бүгенге көндә спорт төре буларак безнең арабызга килеп керде. Безнең дөнья буенча, безнең Россия буенча һәм гомумән Татарстаныбыз буенча төрле чаралар бар, һәм моның буенча аерым хәзер оешмалар эшли. Әлеге ярышларга баргач, без әңгәмәне Айнур Халиев белән аралашудан башлап җибәрдек. Чөнки бу спорт төре әле безнең өчен яңа, моңа кадәр күз күрмәгән, колак ишетмәгән уен төре бит. Уеннарда барысы 16 спортчы катнашты, һәм алар 8 командага бүленделәр. Һәр команда үз уенчылары өчен җан атты. Финал ярышларына кадәр уйнау өчен хыялланды алар. Бу турнир булган мин бик шат һәм мен ЦСКА командасы эләкте, бәлки бик каты команда инде ул менә, әйбәт шундый уйный торган, игроклар да бик әйбәт. Менә җиңер дип килдем инде. Болай белмим ничек булып чыгар инде. Яңалык һәр вакыт юл ярганда аңа ярдәм кирәк. Уеннарны оештыру өчен дә спонсорлар һәм җитәкчеләребезнең җылы сүзе кирәк булган әлбәттә. Оештыручыларның алга таба да яңа хыяллары бар. Biz киләчәктә уйлыйбыз алабызса хоккей буенча эшләргә. Ни өчен хоккей? Чөнки бүгенге көндә безнең илебездә спорт төре бара хоккей бик зур үсеш алды. Чөнки менә безнең милли командабызда анда зур алдынгы урыннарда бара безнең яхшы хоккейчыларыбыз бар. Ә без инде яшьләрне әлбәттә шушы спорт төре аша чын спортка үзебез тартмакчы булабыз. И шушы киберспорт дигән спорт төренең шулай дәрәҗәсен күтәрү безнең төп максатыбыз. Чөнки бүгенге көндә техник иҗат дип сөйлиләр, техник үсеш диләр, шулай бит. Һәм инде менә мин әлегә киберспортта техник иҗатының бер киләчәктә төрле булачак дип уйлыйм, һәм шунда нәкъ шул төр буларак та уже кирип килә. Чөнки монда бердән син фикерләргә өйрәнәсең, беренчедән кешенең баш мие фикерләргә өйрәнә, икенчедән син тиз генә ниндидер решение дип әйтәләр, ягъни ниндидер карар чыгарга тиеш тиз генә, һәм бу балаларның, яшьләрнең, гомумән менә шушы спорт төре белән катнашучыларның шушы фикерләү сәләтен гомумән ниндидер фикергә килү, ниндидер карар кабул итүне үстерә торган бер шушы юнәлеш дип тә әйтәсем килә. Узып баручы адына менә шундый вакыйгалар белән сугарылды. Алда эфирыбызны реклама дәвам итә, аннан соң җырлы бүләк тапшыруын карарга чакырабыз. Җомга кичләрегез күңелле үтсен.